Сәлам, дуслар! Календарда 23 апрель. Миннән сиңа сәлам тапшыруын башлыйбыз. Студияда мин Галия Гимаддинова. Тапшыруыбызны матур котлаулардан башларбыз. Бүген үзенең туган көнен иске кулаткыда гомер кичерүче матур хатын-кыз Лилия Шәүкәт кызы Абдуллина каршылый. Аны әлеге матур гомер бәйрәме белән ихластан тормыш иптәше Рафаэль Рафикович, кызы Айгизочка һәм әтисе Шәүкәт Шикурович котлыйлар. Яраткан хатыным, ничә еллар моннан элек сиңа шибәр, сөйкемле генә кызга бер караштан гашык булып йөргәнем бүгенгедәй күз алдымда. Язмышларыбызны бергә бәйләп, гомер буе бер-беребезне сөеп, тугры булырга вәгъдәләр биришкәнебез синең дә хәтердәдер, сөеклем. Аннан соң күңелләребезгә нур сибеп, өебезгә ям истәп, мәхәббәт җимешләребез, энҗе бөртегедәй кызларыбыз дөньяга туды. Рәхмәт сиңа, сөеклем, бу дөньяга туганың, минем язмышымда бар булуың өчен, мине бәхетле иткәнең өчен. Инде хәзер үсеп җиткән балаларыбызга мәхәббәтле ана була белүең өчен. Син минем кадерле кешем, минем яшәү канатым, ярсу язым, моңлы көзем, сагышлы мәхәббәтем. Ягымлы карашларыңны күз карамдай саклыймын. Йөрәгемдә синнән якын беркемне дә тапмыймын. Гынахсыз әле, гынахсыз, саф хыял канатлары. Син минем күкләрдән сырап алганым, яратканым. Син минем бәгырне телгән мәңгелек әрнү ярам. Фәрештә итеп җанымны гынахтан аралаган. Йөрәккәем, синең яннарыңда тоясыңмы аның ялкынын? Вакытлыча түгел, гомерлеккә яратам мин сине, матурым. Сөекләнкәем, син бит якты кояш кебек, мәрхәмәтле, матур күңелле. Бар җылыңны, бар назыңны безгә бирдең, бәхет нуры япсын күгеңне. Иң әйбәт балаң булып яшәсәм ярар иде. Әниемнең ышанычын акласам ярар иде. Шәшәк бәйләмнәре сиңа иң матур җылы сүзләр. Бары шатлыктан балкысын бу матур назлы күзләр. Картайтмасын сине еллар, гомер алга барса да. Өебезнең күрке булып яшә безнең арада. Кадерле кызым, күңелең түрендә һич кайчан яз кояшы сүнмәсен. Бәхетле язмыш йылдызы гомер күгеңнән китмәсен. Котлы булсын туган көннәрең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Яз айының саф җилләре сиңа бәхет, шатлык кына китерсен. Һәр яшәгән елың тик уңышлы эшләр, шатлыклы вакыйгалар белән генә истә калсын. Ирешелгән казанышларга тукталмыйча, гел алга атла. Сызылып аткан алсу таңнар көндә сиңа бәхет өләшсен. Матур булсын алгы көннәрең, кайгы җиле бер дә тимәсен. Кадерле Лилия Шәүкәтовна, тормыш иптәшегез Рафаэль Рафикович, кызыгыз Айгизочка, әтиегез Шәүкәт Шикурович бүген сезгә җир йөзендәге иң изге теләкләрне, киләчәктә дә пар канатлар булып, балаларыгызга олы таяныч, якыннарыгызга шатлык өләшеп яшәвегезне телиләр. Алдагы җырыбыз бу көннең изге хатирәсе итеп сезнең өчен яңгырый. Бәйрәмегез котлы булсын. Тәмле шәй һәм кыйммакытан, бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан. Җаным дибез исемнәрне, онытыпбыз күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер тәпитер үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытыпбыз күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер тәпитер үпкәннән. Рәхәт безгә синең белән, бар шатлыкны бүлешү. Күңелемә искән җилдә
ярамый шул беләсең. Вак-төяк борчуларыңны калдыр дисең киләсең. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. Бәгърем дисең, җаным дисең, көнгә бер матур исем. Сине сөеп һәм яратып, һич туеп булмый дисең. Язмышым бүләге дисең, син үзең миңа бүләк. Гомер юлыннан атларга миңа бары син кирәк. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. Чираттагы котлау хаты шулай ук Лилия Шәүкәт кызы Абдуллина хөрмәтенә яңгырый. Аны туган көне белән ихластан кызы Диана, кияве Рафик, Кирюшкина авылыннан кодалары Альбиковлар гаиләсе, Рәйсә Абдулловна һәм Абдрашид Абдуллович, Мәскәү шәһәреннән кызлары Эльмира һәм Максим котлыйлар. Мин бәхетле баладан саныйм үземне, дип башлый Диана үз хатын. Без әнием белән бала һәм әни кебек кенә түгел, ә бер-беребезнең бар серләрен белгән дуслар сыман аралашып яшибез. Әниемә мин бик рәхмәтле, һәр чак мине аңлап, саклап яшәгәне өчен. Кадерлем, туган көнеңдә мин сиңа бу дөньяда иң мөһим әйберне, гомер бүләк иткәнең өчен рәхмәт әйтәсем килә. Яраткан әтиебез белән бергә матур гына, алга таба да озын-озак яшәгез. Туган йортыбызга әйләнеп кайтып, сезнең ягымлы йөзләрегезне күрергә әле бик озак еллар насыйп итсен. Тещам минем, алтын кеше, дип дәвам итә Рафик хатны. Ул бер кайчан да кисәтүләр ясап, авыр сүзләр әйтми. Киресенчә, гел минем яклы булып кына яши. Мин аңа мең рәхмәтле, шушындый матур хатын бүләк иткәне өчен. Алда да бергәләп, тату гына гомер итәйек. Газизәнкәй, нинди рәхмәт укыйк, нинди җылы сүзләр сайлыйк без. Синең изге мәхәббәтең белән яшибез без сынмый, сыгылмый. Син булганга күрә генә әнкәй, бу дөньяда бары нур гына. Нур сүнмәсен, һич тә сүрелмәсен. Озак яшә, исән бул гына. Җирдә булган бөтен шатлыгыңны, хисләреңнең иң яктысын, йөрәк әрнүеңне, хыялыңны, уйларыңның иң татлысын тик син безгә багышладың, һәм бүген дә моны аклыйсың. Йомшак телле, көләш йөзле, күркәм хылыклы кодагыебыз, сиңа саулык телибез. Күңел күгеңдә кара болытлар йөрмәсен, бәла-каза кермәсен, гөрләшеп, муллыкта, җан рәхәтендә яшәргә язсын Ходай. Якты таңнар, яңадан яңа шатлыклар синең күңелеңне һәр чак яктыртып торсын. Йөзең һәр вакыт бүгенгедәй көләч булсын. Сәламәтлек тели сиңа күңел, уңыш тели ни бар эшендә. Хөрмәтебез тоеп яшә кодагыебыз, матур булсын күрер төшләрең дә. Күңелеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бәхет, шатлыклар. Кадерле Лилия Шәүкәтовна, кызыгыз Диана, киявегез Рафик һәм кодаларыгыз Альбиковлар гаиләсе юллаган теләкләр чынга ашсын. Бәхетле булыгыз. Нурлар сибеп, чәчәк ата чәчкә, таңнарда
Шәүкәт кызы Абдуллинаны матур тулган көне белән шәхсән безнең гаиләбез, якын дуслары Гимаддиновлар гаиләсе, Илдар, Галия, Илсам һәм Ясминочка һәм сердәшчегез, якын дустыгыз Найля Хакимовна да котлысыбыз килә. Лилиябез белән безне язмыш нык бәйләүгә 7 ел элек тоташтырды. Без аның белән коллегалар гына түгел, шын дуслардан да артык туганнар сыман булдык. 7 ел дәврендә Лилияны гына түгел, ә инде аның гаиләсе белән дә җылы мөнәсәбәттә аралаша башладык. Лилия сәләтле шәхесләрнең берсе. Аның тавышын бик күп кешеләр яратып, аның башкаруындагы җырларны тыңлыйлар. Моңлы сандугач дим мин аның турында. Өстәвенә Лилия һәр вакыт ярдәмгә ашыгучан, аңлаучан, кирәк чакта дөрес киңәшен дә бирә ала торган дус. Без аны нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Тормышыбызда бар булуына шатланабыз. Төрле хәлләр булды бу 7 ел эчендә. Кайларда гына бармадык та, ниләр генә күрмәдек. Тик Лилияның эшенә тугрылыклы, дусларына карата мәрхәмәтле булуы таң калдыра. Рәхмәт кадерлебез барысы эшендә. Котлы булсын дустым туган көнең, апрель азагында тугансың. Син туганчы ана карынында җырлаучы инде булгансың. Тавышларың җанга сихәт бирә, туеп булмый тыңлап үзеңне. Һәр вакытта бары сөю белән кабул итәм һәрбер сүзеңне. Җыелыштык бүген туган көнгә, бу үзе бер олы вакыйга. Сизелми дә вакыт үтүләре, гомер елгалары шул ага. Син, Лилия, һәр вакытта нык бел, без якын дусларың барлыгын. Җәлеп итә, сокландыра синдә киң күңеллек, җанның паклыгың. Телибез без ихлас күңелебездән тату яшәүләрең гаиләңдә. Балаларың бәхет китерүен, илһам алуыңны эшендә. Лиличка, шәхсән бездән, төркемебездән, балаларыбыз һәм әниебез, дустың Найля Хакимовнадан әлеге синең яраткан җырларыңның берсен яңгыратырга булдык. Кабул итеп ал әле, бәхетле бул дускаем. Тәйтелләрен, яхшы да күңелләрен, әле белеп бетермәгән барыдыр синең серләрең. Бер күрүдә ошаттың, бер күрүдә яраттың, шушы чаялыгың белән үзең әле караттың. Бер күрүдә ошаттың, бер күрүдә яраттың, шушы чаялыгың белән үзең әле караттың. Алдан беләсең, барсын алдан күрәсең, серле карашларың белән үзәгемне үзәсең. Бер күрүдә ошаттың, бер күрүдә яраттың, шушы чаялыгың белән үзең әле караттың. Бер күрүдә ошаттың, бер күрүдә яраттың, шушы чаялыгың белән үзең әле караттың. Булмасаң иде сагыш, мәхәббәтнең илләренә кирәкми диләр ялгыш. Бер күрүдә ошаттым, бер күрүдә яраттым, шушы чаялыгың белән үзең әле караттың. Бер күрүдә ошаттым, бер күрүдә яраттым, шушы чаялыгың